Bismillahirrahmanirrahim. Mehurban, hem muhabbet iyesi bulgan Allah ismi bilen ihtibarınızga Başkurstan Tatarları Milli Medeni Avtonomiyasının növbetdagi programmasını takdim etemiz. Assalamu alaikum aziz millet. İsenmisiz? Hayırlı sebette muhterem tomuşaşılar. Rabbim hikmet bilen aş bizning ko'ngillarni, xalqimiz anglasın bizning so'zlarni. Şit tillerini bilü yaxşı hüner, tuğan tilin yetim kalmasın. Әйе, соңғы вакытта халкыбызда туган теленә берникадәр битарафлык шаткылары чагыла. Һәм инде бу проблемадан чыгу юлы буларак төрле чаралар күрелә. Менә инде татарча тоталь диктант та шундыйларга керә. Инде сеңлем, әлбәттә, халкыбызны хөрмәт һәм бөеклек иясе итүче ул безнең туган телебез, милли ruhumuz. Buna tuğan tilini bilүү компонентлары алар нидән гыйбарәт соң ул? Туган телебездә яхшы итеп аралашыр өчен, бер-беребезне аңлар өчен төп 3 компонентны белергә кирәк. Моның өчен инде сөйләшә белергә, яза белергә һәм инде укый белергә кирәк. Әлбәттә. Димәк, туган телне белү ул туган телдә яза белү, уку белү һәм сөйләшә белү. Söz ул bu kadar mühimdir. Tel kürke söz diler bit, halk makalında. Söz tevekkellikka ite ul. Söz yüreklerge yalkın kabza. Söz kiptirip tip başına ilte. Söz minlerini yavğa dere. Söz uylarını koyrak bilen koyrak. Söz saflarını ipli kırıştay. Söz güreşke çığa bayrak kibik. Söz düşmanını kise kılıçtay. Әйе, bir söz uttан alıp suğa sala, sudan alıp utka sala. Söz arkasında bendeler muhabbet ite, söz arkasında bendeler nefret iteler. Менә бүген безнең бөтен дөнья татарлары үзенең татарча мөхитендә сөйләшеп, татарча язышып, шундый мөхиттә булып кайттылар. Хәзер инде сезгә дә, хөрмәтле телевизор. Без татарча диктант язабыз. 27 октябрь көнне бөтен дөнья татарча диктант яза. Башкортстан татарлары да бу акцияда даими катнаша. Менә инде 3нче ел рәттән Башкорт дәүләт педагогия университеты бинасында әлеге күркәм чара оештырыла. Татарча диктант татар телендә хатасыз язарга өйрәтү, әдәби татар телен кулланучылар даирәсен арттыру, орфографик һәм грамматик хаталарны тикшерү мәсьәләләренә игътибарны арттыручы белем бирү акциясе. Менә инде 5нче ел рәттән татарча диктант матур акциясе үткәрелә. Шушы акциядә елдан-ел күбрәк халыклар, дуслар, безнең коллегалар, студентлар, улылар, пенсионерлар җыела. Бу ниндидер үзенә күрә бик матур һәм бик үзенчәлекле чара. Бер яктан ул менә төрле яшьтәге кешеләрне бер урынга туплый, икенче яктан үзенең татар телендә, туган телендә матур иттереп язарга теләк белдерүчеләрне, теләүчеләрне бер урынга туплый һәм алар арасында чынлап та без күрәбез. Яшь балаларны менә әле утыралар иде, 5нче сыйныф укучылары һәм алар арасында без очратабыз 80 яшьтән дә өлкәнрәк булган кешеләрне. Чынлап та язу дәрәҗәсе, язу камиллеге төрлечә. Бар бик матур, яхшы, бишле билгесенә язылган эшләр. Бар алар арасында теләкләре бик зур булып та бәяләре түбәнрәк булган эшләр. Ләкин бит эш бәядә, оценкада, билгедә түгел. Эш менә шушы туган телендә язарга теләкне тормышка ашыруда. Ниндидер менә ничек дип әйтик икән, эшке шушы ниятләрен тормышка ашырып монда килүләре ул инде үзе бик зур бәягә лаек. Чынлап та мин мәсәлән беренче рәттәге утырган күп апаларга, абыйларга диктантларына 3ле яки 2ле билгесе
куярга теләгем дә юк, куймас идем дәйме. Аларның менә монда килүләре инде ул инде иң зур бәягә лаек, бишлегә лаек. Шуның өчен эшләре дә миңа калса пунктуацияны яки орфографияны тикшерүдә түгелдер. Менә шушы матур иттереп чарада очрашу, сөйләшүдәдер. Тот, кто не знает своих корней, лишен, как говорят, будущего. Поэтому очень важно чтить свои корни, помнить свою национальность. В этом году пришло намного больше людей, и радует то, что это здесь от мала до велика. Поэтому для нас это очень радостно, что вовлекаются люди в подобные мероприятия. Диктант язарга бөтен дөньяга 2 текст сайланды. Бу Абдулла Алишның Нишкәбил һәм Гаяз Исхакыйның Көз әсәрләреннән өзекләр. Очраклы рәвештә генә сайланган авторлар түгел, чөнки 2 язучыбызның да быел юбилее. Миңа мондый уй-фикерләр белән мөрәҗәгать иткәч, мин бераз уйландым. Әйтәм, мондый зур эшне азагына тиклем башкарып чыга алырмын микән дип. Әмма ләкин мин үзем татар телен, әдәбиятны гомумән мәктәптә бик күп укыгач, мин әйтәм, нәрсә булса да шул булыр. Татардан да уздырып татар сөйләй алмас, татар укый алмас дидем дә, һәм инде шушы матур текстны, бик эчтәлекле текстны гади генә балкырты тормышыннан алынган булса да, аның эчендә бик күп ниндидер шундый яшерен уйлар, уй-фикерләр йөртергә мөмкин бу текстны гомумән тыңласагыз. Шуңа миңа калса башланган эш азагына тиклем барып җитер һәм гомумән үзебезнең телебезне, тарихыбызны саклап калуда минем дә ниндидер булса, шунда миллионнан бер өлеше кертелгән булса, мин бик шат. Елдан-ел акцияның даирәсе киңәя. Әйткәндәй, үткән елны 9 ил һәм 20 төбәк татарча диктант язса, быел бу сан 20 ил һәм 60 төбәккә кадәр күтәрелгән. Бу әһәмиятле чараны без акалфаклылар бик сөенеп каршы алдык. Бүгенге көндә безнең берничә бүлекчә менә БГП зданиесында диктант яза һәм безнең 40-ка якын бүлекчәләр мәктәпләрдә, колледжларда язалар. Менә бу килгән олы апалар, балалар менә шуларны күреп бик сөендерелә. Мөмкин булса бу эшне дәвам итәргә кирәк. Но централизованно. Менә булай айрым-айрым түгел, күбрәк иттереп, ничектер оештырырга бик әһәмиятле, бик кирәк әйбер. Әгәр дә менә безнең эшкуарларыбыз бу чарага кушылып, ниндидер матди ярдәм күрсәтсәләр, әгәр дә безнең җиңүчеләребезгә бүләкләр тапшырылса, бу ниндидер бер стимуллаштырыр дип уйлыйм мин. Ниндидер бер мотивация барга килер иде. Һәм менә хаталы язган кешеләр дә тагын азактан җыелып, кемдер менә пунктуациямы, орфографиямы, төркемнәргә бүленеп, хата сөйләшәсәк, әгәр дә менә 2нче елның диктантына тагын ниндидер үсеш булса, мин монда нәтиҗә булыр диде димен. Елына бер тапкыр җыелып, яздың таралдың, 2нче елга җыелдың, яздың таралдыңга түгел, ә менә без елдан-ел белемебезне ныгытсак, елдан-ел дөресрәк яза барсак, минемчә бу чара тагын да әһәмиятлерәк булачак. Мин киләчәктә шулай булыр дип өмет итәм. Иң мөһиме, яңа мөхиттә кызыклы кешеләр белән танышып, татарча сөйләшеп, татарча язышып кайту. Әгәр кешенең туган теленә мәхәббәте бар икән, ул әлбәттә бу диктантта катнашырга тиеш. Һәм бу әлбәттә инде мәхәббәтне генә чагылдырган бер программа түгел. Мин әйтер идем, бу үзеңнең татар теленнән белемеңне дә тикшерергә бер мөмкинлек. Мин үз туган телемне саклап калырга телим, һәм булачак буыннарга да татар телен белсеннәр, диктант язарга килсеннәр дип әйтәсем килә инде. Үземнең татар теле диктант язу, мондый акциялар үткәрү зур әһәмиятле, бик яхшы дип уйлыйм. Рәхмәт оештыручыларга. Диктант бик авырдан булмаса да, мин үземне дүртле белгесенә яздым дип уйлыйм. Чөнки монда пунктуация минем уем буенча бик авыр булды минем өчен. Һәм зал тулы кеше булу өчен мин бик шатмын. Чөнки монда улылар да, кешеләр дә бар. Бу бик яхшы күрсәткечтер дип уйлыйм. Чөнки һәр кеше үзенең татар теле буенча белемнәрен тикшерә килгән.
Шундый матур кичәгә килдем. Җырларга булдым. Кичәне ачып җибәрдем. Һәм безгә кунакка Лилиана Ирназарова килде. Аның җырын җырладым, башкардым. Каушап киттем. Аны күргәч, зур рәхмәт килгәне өчен һәм дүртлегә дип яздым, дирәй. Белмим. Акцияда яшьләр белән бер рәттән өлкән буында теләп катнаша. Безгә мөрәҗәгать иттеләр килергә, татар телендә диктант язарга, менә шул үзебезнең телебезне баетырга, татар телен тирәнрәк өйрәнергә, дөрес сөйләргә, дөрес укырга, киләсе буыннарга, киләчәк буыннарга да шушылай дөрес итеп укырга, шушы бездән калган васыять дип әйтсәк тә инде шулай дөрес булыр. Киләсе буыннар дөрес укысыннар, телебезне онытмасыннар. Теле юкның иледә юк дигән сүз бар. Шушыны карап, без телебезне өйрәнергә тиешбез. Мин килдем бүген, бик сөенеп килдем. Татар теленнән үземнең бөтенләй онытып бетмәдем микән дип. Чөнки татар телен, татар әдәбияты, татар мәдәниятен әгәр без югалтсак, телебезне югалту була. Шуңа күрә bütün Татарстанда да, Башкортстанда да татарлар шул кадәр күп. Шуңа күрә үзебезнең телебезне, мәдәниятебезне, әдәбиятыбызны үстерсәк, без үзебезнең милләт булу ягыннан югалып калмабыз. Әнием биш намаз укыды, берсенә калдырмады. Ул безне һәр вакыт кырыена утыртып китаплар укыды. Һәр вакыт дини китаплар бездә бик күп инекәй дини китаплар укып, һәр вакыт яздырадыр я. Үзе языр, әйтеп миңа диктант яздырадыр бәләгә чакта инде. Шушы дини ниләр китаплардан укып, шуны мине яздыртып диктант. Ул инде мин шуңа күрә бу минем халкымның мирасы дип саныйм. Телебезне саклап калуда мондай чараларның әһәмияте зур һәм диктант язулар даими оештырылып тора. 24 октябрь көнне Башкорт дәүләт педагогия университетының татар теле кафедрасы тарафыннан диктант язу оештырылса, 30 октябрь көнне шундый ук чара Башкорт дәүләт университетының татар кафедрасы тарафыннан оештырылды. Без инде туган телне татар теле һәм башка туган телләрне өйрәнгәндә сөйләм ягына гына игътибар итәбез. Шуның өчен мин бүгенге чараны бик кирәкле дип саныйм. Чөнки без белергә тиешбез үзебезнең язма татар телендә белергә тиешбез. Һәм анда без дөрес итеп хатасыз язарга өйрәнү һәм шуны үзебезнең балаларга җиткерү төп бурычларның берсе дип торабыз. Һәм инде 84 татар гимназиясендә безнең татар теле һәм башлангыч класс укучыларга дөрес итеп татар телендә, туган телендә язарга өйрәтәбез. Һәм инде бүген безнең укучыларыбыз һәм балалар да монда бик теләп килделәр. Һәм инде шуны балалар үзләренең бик яхшы итеп белемнәрен күрсәтерләр дип. Мин бүген шатланып килдем шушы яңалыкны ишеткәч, беренче тапкыр гына килдем әле. Шушы кадәр күләмдә үткәрелә икән, ул ил күләмендә, илләр күләмендә үткәрелә икән. Димәк, безнең телебезнең киләчәге бар. Димәк, безнең телебезнең мирасын тапшырырга алдагы буын үсәчәк дигән сүз әле. Бүгенге көндә татарча диктант төрле өлкә кешеләренең гомуми бер хәрәкәтенә әйләнеп бара. Бу бит әле үзебезнең татарларыбызны бергә җыю да дигән сүз. Бергә җыю, бергә утырту. Бу бит әле диктант язды да ул йөгереп кайтып китми. Бергә элемтәгә керәләр, бергә сөйләшә башлыйлар. Менә шундый кайбер регионнарның татарларыннан шундый хатлар килә. Без менә тагын җыйларга булдык, без ай сайын язарга булдык, без квартал сайын язарга булдык. Бу татарларны җыюның бер максаты. Һәм аны бит бәләкәйләрендә аның да язарсы киләчәк. Аның да шуны өйрәнеп язарсы киләчәк. Гади генә җимләр белән балаларны да яздыра башлап, менә шушылай итеп, менә безнең татарның бер ноктага җыелуның бер зур сәбәбе булып тора ул. Һәм ул киләчәктә дә яңа үрләргә алып китәчәк әле. Аның башка өлгеләре килеп чыгачак, башка рәвешләре килеп чыгачак. Без матур итеп яшәргә тиеш. Энҗи Ибрахимова, Илдар Еники, Балкыш программасы өчен махсус.
Шушы күркәм чарада без тапшыруыбызның якын дусты, тапшыруыбызны чыгаруга үзенең зур өлешен керткән Зөлфирә Сөнәгатуллинаны да очраттык. Ул анда үзенең шигырь сөйләү осталыгын тагын бер кат күрсәтеп үтте. Әйдәгез әле бергәләп карыйк. Татар бауы Илдар Юзеев. Кама буйларында бау шәләр. Буғазымда ауыр бір түйір бар. Бик якында гына Маринабыз соңғы солыш алган бір өй бар. Кемдер уйлый, элмәк киюенә татар бауы. Имеш гаепле. Вакыт үзе әйтер хакыйкатьне нахак сүзгә халык лаекмы? Нәслем минем өзелерлек түгел мең яшәгән ныклы тамырдан. Кама буйларында иен икән, суга юкә салган. Бау үргән. Нинди ачы җилләр исмәгәндә үрәшләрен кемнәр кисмәгән. Тарих бауын җигелеп бергә тарткан, әмма кымнан аркан ишмәгән. Идел шулман кишкән, ишкән, язмышы да баудай үрелгән. Татар җайдаклары гомум яуда Париж урамында күренгән. Нәслем минем күп дәһшәтләр күргән. Баулар белән бергә җыр үргән. Аның нинди җырлар үргәнлеген сорагыз сез Муса Җәлилдән. Төрле телдә җырлап, яшь аналар өмет баглап бишек асканнар. Илбасарлар баудан элмәк ясап зойларны дарга асканнар. Авыр бер җыр. Сугыш гарасаты Маринаны монда китергән. Хәзер кемне гаепләргә? Сорыйган шулман иделдән кем ишсә дә аны, бауның милләте юк. Сылтамагыз аны милләткә. Һәрбер телдә бер сүз. Шәфкатьсезлек шагыйрәне илткән элмәккә. Кама буйларында бау шәләр. Өмет баглап ага сулар да. Мин дә кушылам. Бишек җырын үрәм шигъри җанлы нарасыйларга. Бугазымда авыр бер төйер бар. Калды инде фақат сызларга. Бишек җырын көйләп, баулар үрик, өметсезгә ярдәм бавы сузыйк. Бирмик аны шәфкатьсезләргә. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin Allah sanat sahibi bulgan müminlerini süyer diyen hadis şerifine dayanıp biz bugün sizden bilen sanatımızın yıldızları hizmet etken ornuna Ufa Nur Tatar Devlet Tiyatrına koşarız. Театр яктылыкка, нурга илтә, кире юлга җибәрми, уңга илтә. Театр көлдерәдер, уйнатадыр, тагын үткән гомерне уйлатадыр. Әйе, менә бит әле безнең күптән түгел генә театрыбызда күркәм яңа премьера булып үтте. Аңардан да бер үзек карап үтик.
Bu reportajni sizlarga Milevşe Latipova takdim eder. Nur teatrının kişi залында nihayet kütüp alıngan premyera Işkındırma Kiyevni komediyası başlanıp kile. Beni bextli bularım bu şiirde, yanlarımda her sen bolsan. Егет кызны ярата, кызның әнисе булачак туганны күзенә дә күрсәтми. Әйтерсең, ниндидер анекдот. Булачак кайны һәм кияү арасындагы булган үзенчәлекле мөнәсәбәтләр турында билгеле драматург Георгий Хугаев язган. Әсәрдә узган гасырда туган хәлләр тасвирланса да, конфликт актуальлыгын югалтмый. Ә мин шунда җырларга тиеш буламынмы? Гафу итегез. Ышкындырмый Кияуны комедиясын Нур театры үзенең зур тату командасы белән бергә әзерли. Беренчеләрдән булып эшкә театрның әдәбият бүлеге җитәкчесе Гөлнур Усманова тотына. Ул әсәрне рус теленнән татар теленә тәрҗемә итә. Гөлнур Усманова әйтүенчә, юмористик пьесаны тәрҗемә итүнең үз нечкәлекләре бар. Құры текстқа тәржеме ясау ул бір, менә үз алдыңа отырып қана текстны үстел артында тәржеме еткен текст ул бәлки сәхнәгә чыккач бөтенләй үзенең ниндидер кызыгын югалтырга да мөмкин. Нәкъ менә репетиция вакытында, нәкъ менә артистлар белән бергә, режиссер куйган мизансценалар белән бергә тәрҗемәне башкарган вакытта ул менә үзенең менә шушы үзенә генә хас ачкычын таба да инде. Тамашачыга безнең инде ул камил дәрәҗәгә җиткән пешкән җимешебез. Нур татар театр артистларының талантлары күп кырлы. Әйтик, спектакльдә кайнар ролен уйнаучы Нур артисткасы Рәсимә Гайфуллина. Мин менә бу күлмәкне үзем уйлап чыгардым инде. Безнең тегүче кызлар инде каршы килмәделәр. Һәрбер сүземне тыңлап, һәрбер менә матурлап бүтән җирләрен эшләделәр. Комедияны Татарстан Республикасының яшь режиссеры Дамир Самирханов үзенең иҗат төркеме белән куйды. Өлкән коллегалар режиссерның әлеге эшен югары бәяләде. Әлбәттә, бит читтән режиссер чакырганда әзрәк кенә куркып чакырасың. Ничек булыр икән? Безнең артистлар белән эшләп китерләр микән дип. Менә бүгенге спектакльдән соң мин бүтән куркуларым үтеп китте. Бүтән әйбер үз урынына утырды. Спектакль шундый матур әйбәт спектакль килеп чыккан. Бик матур комедия килеп чыккан. Халкыбыз гөрләп йөрер дип уйлыйм мин. Бер генә секундка да ышкындырмый комедия сәхнәдә барган персонажлар шул хәтлем маугып, ышанып, йөзеп эшлиләр. Мин шушыңа шатланып утырдым. Шул хәтлем рәхәтләнеп йөзеп эшлиләр актерларыбыз. Үземнең дә менеп уйныйсым килеп китте. Спектакльдә кияү ролен Айнур Баянов уйный. Аңа сәхнәдә ике төрле роль башкарырга туры килә. Айнур әйтүенчә, хатын-кыз образы белән ул беренче тапкыр очраша. Хатын-кызларга Алла ярдәм бирсен, ул кабылыктан ничек йөриләрдер. Шуңа күрә бүтән аяклар бетә, хәрәкәтендә, йөрүшендә, нидә уйда торырга кирәк бит шул вакытта. Сүзеңне онытмаска тиешсең шул вакытта, тавышында үзгәртергә кирәк теге үч әйберне бер юлы, бер образда туплау. Минем өчен бу авырдыр дип уйлыйм. Миңа авыррак. Сәхнәдә барган күренешне залда утыручы тамашачылар бик җылы кабул итте. Рәхәтләнеп көлделәр, артистларны көчле алкышларга күмделәр. Режиссер таки нашел тонкие детали, которые встречаются в повседневной нашей жизни. Ну, у меня замечательный тощий. Ну, конечно, свою тещу люблю. И... Нет, я не знаю. Я стесняюсь. Очень добрые, хорошие отношения, дружественные. Очень весело, очень артистично и очень жизненно. Олы кешеләр яшьләрнең дә хаталарын күрәләрдер инде. Шуңа күрә үзенчә әни үзенең кыз баласын саклап каласы килә бит инде. Шуның өчен барысы да үзенчә дөрес эшли инде. Рәхәтләнеп эштән соң ял иттек. Бик матур уйнадылар. Яшьләр булган режиссер күрсәтәсе килгән проблеманы күрсәттеләр. Барысы да аңлашылды. Кияүбез килеп кулын сорады да кызыбызның. Без риза булып бирдек. Яшьләрнең бер-берсен яраткач, аларга каршы килергә дип киңәш итмәсем, байлыкка ынтылырга киңәш итмәсем, барына шөкранә итеп, Алла Тәгаләнең биргәненә шөкранә итеп, шуңарга ризалык белән яшьләргә ризалыкны бирергә теләр. Яшьләр үзләре үзара аңлашкачтын, әти, әни буларак без алай каршы
килмәсек дип, аларга үзебезнең фатиханы бирер идек. Минем укытучым Фәрит Рафкач Бексентаев, Камал театры, Галиаскар Камал театрының баш режиссер. Ул инде иң беренче безгә неге чыкканда әйтте, пьеса, спектакль артистларны жаратырга кирәк. Ал шакта, ул анда шакта һәр нәрсә неге эшләп була. Драманы да, комедияны да, любой әсәрне неге эшләп була, яратырга кирәк. Димәк, безнең нур артистларын яратып булды. Нык яраттым, аны хәтлек профессионал, андый җайлы булды, җиңел эшләргә булды, күңелле булды. Нур театры үзенең даими тамашачыларын һәр вакыт шатландырырга әзер. Кадерле дуслар, Ычкындыр Миккеоны комедиясын сез 1-нче, 14-нче һәм 24-нче ноябрь көнне күрә алачаксыз. Миләүшә Латыйпова, Илдар Еникеев, Нур театры. Башкортстан Җумһурияте Сахиб Җамал татар ханымнарының иҗтимагый оешмасы бу көннәрдә үзенең нәүбәттәге җыенын үткәрде. Бу җыенда бик күп кырлы мәсьәләләр гәүдәләнде. Бөек ислам галиме, феминист Закир Кадери Гали җәнәпләре булай дигән: хатын-кыз мәсьәләсе шул кадәр мөһим һәм тормышыбыз аларга шул кадәр нык бәйләнгәндер ки, без ирләр бу дөньяда хатын-кызларыбыз аркасында гына яши алабыз. Әйе, бүген Уфа баш калабызның мәгънәви һавасында гүзәл бер вакыйга. Хатын-кызларыбыз Сахиб Җамал җыены. Әлбәттә, бу җыенда күп хезмәтләре, юнәлешләр фикерләнәчәк. Бу җәһәттән бөтен дөнья татар ханымнарының акылфак җитәкчесе Казан мәркәзебездән килгән Кадрия Рәис кызы фикерләрен әнә шулай гәүдәләндерде. Безнең хатын-кызлар оешмасы гомумән Башкортстан җирлегендә 4 оешма булып тора. Беренчесе аның Аккалфак, Сахиб Җамал, Мөхлисә Бубуй һәм бирлекнең безнең бик яхшы эшли торган хатын-кызлары, татар кызлары үз җыеп үткәрә торган инде бик күп еллар. Һәм менә бүген инде мин билгеле Сахиб Җамалның хисап җыены бүген. Сахиб Җамал оешмасы буенча чакырылды, шуның буенча килдем. Ләкин күрәм менә монда бөтен оешмадан да хатын-кызлар бар. Һәм бу мин гомумән килгән сайын Башкортстандагы татар хатын-кызларына сокланып китәм. Чөнки алар кайсы гына оешмада да булсалар да бик матур итеп берлектә эшлиләр. Һәм бик дөрес эшлекле хезмәттәшлек итәләр. Чөнки менә гәүдәне генә китерсәң дә алар битендә һәр оешма үзе бер өлеш. Менә гәүдәнең дә менә өлешләрен туры китерсәң, аның һәрберсе үз урынында кирәк, һәм алар бөтенесе бергә бер бөтен хасил итәләр. Менә шуңа Башкортстан хатын-кызлар оешмаларында шулай бер бөтен берлектә яшиләр. Һәм инде һәр оешманың үзенчәлекле үз юлы бар. Берсе аның гырыф-гадәтләр буенча эшләсә, икенчесе аның бүгенге көндә менә шагыйрә, язучылар, анда рухи кыйммәтләрне байтучылар белән эшли. Аның өченчесе шушы яшьләребезне бүген татар кызы итеп тәрбияли, шын татар милләтенең киләчәк буыннарга дәвамчысы булырлык итеп тәрбияләргә омтыла. Берсе мәсәлән Мөхлисә буйны без әле татар халкы кая җирләнгәнен дә белми. Булар алынып, аның бөтен тормыш биографияларына һәм инде аның бүгенге көндә алар эшлиләр, аның кайда җирләнүе, аны ничек итеп без искә алу өчен, бөтен дөньяга таныту өчен эшне булдырабыз шул юнәлеш буенча эшли. Менә аларның битендә һәрберсе дә безгә кирәк. Бу җыенда катнашкан күп кенә кунакларыбыз үзләренең саллы сүзләрен әйттеләр. Башкортстан ханымнар шурасының җитәкчесе Рәшидә Искандаровна үзенең саллы сүзләрен күкрәгенә сыймаслык шатлык һәм куаныч хисләре белән аңлатты. Һәр сактагы бүген шундай матур көн, шундай матур залда безнең Башкортстандың иң асыл кызлары елан. Сахиб Җамал исеме генә ул ни тора. Бүген бuna Дина Ганиевна әлбәттә ул албара. Но минең исемдә был Сахиб Җамалды башлаусы безнең шул тиклем матур ахиратыбыз Гөлҗиһан.
Менә бүген шул Гөлҗиһан дип уяндым, шул тиклемни. Менә уның бүләк иткән яулыгын мин төшермәй йөртәм һаман да шул тиклем итеп дә. Менә безнең республикабыз дуслык иле. Менә нидә теге партия вакытында Республика Башкортостан лаборатория интернациональной дружбы дигән бер ди бар иде. Лаборатория интернациональной дружбы. Менә шуны дәвам итеп, бүген безнең менә Башкортостан дуслык иле дип әйтәм инде. Бөтен милләттәр шул тиклем матур яшәйләр. Кисә Салават Юлаев памятнигендә ни менән яшь кенә кияү һәм килен Загыстан сыккандар мәйтәм. Кемез? Шундай милләт әйтте, ул милләтне мин ишеткәнем дә юк. Родновизный курдов. Без вот Өфөлә яшәйбез, без Башкортстанда яшәйбез, без бында ирекле яшәйбез диләр бит инде. Менә шундай мисал менән әйтеп, инде ул дуслыктың тоткыгы кимдә? Ул хатын-кызда. Хатын-кыз әгәр дуслыкка өндәһә, ул гаиләлә, күршеләрендә, авылында, каланна дуслык игълан итә, бөтен җирдә дуслык, байлык, иминлек буласак. Менә бүген шул темага конференция буласак, бында килгән һәрбер делегат ошо конференциянан дуслык ебен алып китәсәк. Шөһрәтле зыялыларыбыздан булган Бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстан бүлекчәсе җитәкчесе Алик Харис улы Лукманов бу җыенда катнашты. Безнең Башкортстанда татар мәсьәләләре белән шөгыльләнгән республикамыз штабында 2 хатын-кызлар оешмасы бар. Шуларның берсе Акалфак һәм икенчесе Сахиб Җамал. Бу оешмалар һәрберсенең үзенең юнәлеше бар, үзенең мәсләге бар. Акалфак инде ата-аналар, балалар белән эшләү белән шөгыльләнсә, эшләре белән шөгыльләнсә, Сахиб Җамал инде күбесенчә ул мәдәният эшләре белән, сәнгать эшләре белән, әдәбият өлкәләрендә гамәлләр аткара. Менә 2 оешманың да шунысы куанычлы, безнең районнарда, шәһәрләрдә бүлекчәләре бар. Алар да бик матур эшләп киттеләр. Районнарга барсак инде шу 2 оешманың да хатын-кызлары оешмалары да шундый җанлы эш алып барулар инде күренеп тора. Сахиб Җамалга килгәндә инде аларның бүгенге бәйрәме нәрсә килә, алар инде шушы мәсләкләреннән кайтылмасыннар өчен юнәлешләреннән тагын да шушы үзләренең эшләренә җәлеп итсеннәр инде. Төпкөл авылларга барып та үзләренең оешмаларын оештырып, чөнки хәзерге заманда әлбәттә күп нәрсә тәрбия эше хатын-кызлар җилкәсенә төште. Ирләребез инде безнең Себерләрдә шиләнә, аннан инде тәрбия эше белән бик шөгыльләнмиләр. Гаиләне туйдырга кирәк, гаиләне корырга кирәк. Шуның өчен менә шушы хатын-кыз мәсьәләсе ул бик тә аларның тәрбия роле гаиләдә инде беренче урында тора. Шуның өчен аларга чыдамлык телим, аларга сабырлык телим, аларга тырышлык телим, көч гайрәт телим, шушы эшләрен матур итеп алып баруларында. Никадәр шатлык, никадәр куанычлар ки безгә җәмәгать. Дина Абдулбаян кызы Мирзакаева күп еллар Сахиб Җамал оешмасын җитәкләде. Бүген аның республикабызның төрле төбәкләрендә баскан эзләренә гөл ява. Нәк халифаларыбыздан, әһле сөннәт галимнәребез әйткәнчә, Аллаһдан курыккан хатын-кызларның фикереннән куркыгыз. Чөнки Аллаһ Тәгалә аларга хакыйкатьне яклау юлында сәләт һәм кудрат биргән дип бәян итә. Без мөнәсәбәтеннән файдаланып, бөтен әһле ислам җәмәгатебез исеменнән иләребезгә ям, ашларыбызга тәм, йөрәкләребезгә илһам биреп торган Сахиб Җамал оешмасына без күңел түребездә сезгә әйтеп бетерә алмаслык ихтирам һәм тирән моң йөртәбез дип дугалар кылмактабыз. Бу көнне менә без матур җыенга җыелдык, эшлекле җыенга. Башкортстан хатын-кызларының Сахиб Җамал җыены дип атадык без бу җыенны. Әмма без күңелебез киңлектән һәм бөтен кешеләребезне күрәсебез килгәннән, күрешү бит инде, бер күрешү үзе бер гомер, шундый уйлардан, шундый нияттән чыгып,
Үзебезнең җыеныбызга барлык тарафдашларны чакырдык, барлык дусларыбызны чакырдык, ахирәтләрне чакырдык. Җыенда без Аллаһ бирсә, үзебезнең 5 еллык эшчәнлегебезгә йомгак ясарга җыенабыз. Һәм әлбәттә инде безнең сөйләшүләребез булачак киләсе планнар турында, алдагы планнар турында. Һәм яңа идарә сайлауда булачак. Бу инде көтелгән җыел иде, һәм көтелгән сөйләшү иде. Уртак серләр бирешәсе бар, һәм уртаклашасы киңәшләр бар. Шуларны уртага салып сөйләшкәндә бүген бик матур булыр иде. Безнең монда гамәлдә барлык районнарыбыздан дип әйтсәк тә артырып булмастыр вәкилләребез бар. Безнең үзебезнең Сахиб Җамалыбызның җитәкчеләре килде районнардан. Һәм алар шул хәтле зур делегациялар белән килгәннәр. Матур үтәр дип уйлыйм, Аллаһ буйрса җыенны, иншаллах. Рухи канәгатьләнү әлбәттә булды. Чөнки шул хәтле без электән аралашып яшәгән дусларыбыз белән без ныграк тупландык, бер тупламга әйләндек һәм оешкан көчле оешма булып бердәм эш итә башладык. Безнең эш нәтиҗәләребез шуңа да күренде. Бу бер төптән булып эшләү нәтиҗәсе. Әмма инде ул кыенлыкларга килгәндә, оештыру мәсьәләләрендә үзенә күрә кыенлыклар да булды әлбәттә. Иң зур кыенлыкларны мин уйлыйм инде матди кыенлыклар дип. Чөнки һәр нәрсәгә матди терәк кирәк. Аллаһка шөкер, менә бу субханалла, бу кичә безгә безнең күпмедер дәрәҗәдә ярдәм иткән кешеләр булды. Һәм безнең менә терәк оешмаларыбызны атап үтәр идем. Безнең чараларыбыз һәр вакытта да үтте. Башкортстан халыклар дуслыгы йортында. Безнең анда бүлмәбез бар, без шунда урнашабыз. Һәм безнең төп чараларыбыз һәр вакыт шунда үтте. Янә килеп biz İhlas Мәчетенә бик нык рәхмәтлебез. Сез безне үзебезнең канатыгыз, үзегезнең канатыгызга алдыгыз. Һәм без шунда тернәкләнеп конференцияларыбыз, гамәли конференциялар, төрле чыгышлар, хәтер кичәләре шунда үтте. Һәр эштә авырлыклар була инде, әмма субханалла, нәрсәгәдер ирешелде һәм бу җәмгыятебездә бу күренде дип уйлыйм. Гүзәл Башкортстаныбызда шул хәтле үзгәрешләр бара. Бер караганда көтелгән үзгәрешләр. Чөнки күпмедер дәрәҗәдә республикабыз тынып калгандай, уеп калгандай булган иде. Әле менә яңа дулкын үрелде. Һәм бу үзгәрешләр уңай якка булыр дип өметләник. Чөнки әле республикабыз башлыгы вазифасын башкаручы ул үзенең гамәлләр белән эш итәчәген белдерде. Безнең бит инде Тукаебыз әйткән, иң мөкаддәс нәрсә эш дигән. Димәк, без гамәлләр белән булсак, эш белән булсак, республикабыз да алга китер, һәм безнең җәмгыятебез дә алга китер. Дина Габдулбаян кызы Мирзакаеваның иң көчле коралы ул көләш йөз, татты тел. Чөнки аның сүзе ул көрәшкә чакыра байрак кебек, аның сүзе дошманнарны кисә кылыч кебек. Яшасын булдыклы һәм бик улуг истигъдатлы татар хатын-кызлары дип дугалар кылмактабыз. Әйе, Башкортстаныбызда мондай татар хатын-кызлары җыелырдай, оешмалар, җыелырдай мәйданчыклар булгач, бу бик сөенечле хәл инде. Халкыбыз мәңгелек. Шулай да мәңгелек ул Аллаһ Тәгаләгә генә хас сыйфатларның берсе. Безнең халкыбыз кояш кебек нур шәшеп, яшәгән яшәр. Никадәр җиһанда кояш нур шәшсә, безнең халкыбыз да шул кадәр яшәр, кыямәткә кадәр дәвам итәр. Шулай, ләкин халкыбыз яшәсен өчен туган телебезне саклап калу. Моның өчен инде үскән мөхиттә, гаиләдә, мәктәптә туган телебезгә, татар телебезгә мәхәббәт тәрбияләү кирәк. Сеңлем, менә ислам галимнәре булай дигәннәр, бер телдә сөйләшкәннәр түгел, бәлки бер нияттә булганнар гына үз максатларына ирешерләр дигәннәр. Димәк, халкыбызга бу эшләребездә дә бер нияттә булып максатларга ирешүләр тәкъдир әйләсен. Шулай, бергә булып, бердәм булып яшәргә кирәк. Димәк, нәг Исмагыйль Гаспралы әйткәнчә бер булып, тере булып, эре булып, гамәлдә һәм фикердә бер булыйк туганнар. Бүгенге программабыз шуның белән тамам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Сүнмәсен үзебез кабызган мөхәббәт дип дугалар кылмактабыз.
Саулыкта, сәламәтлектә, киләсе очрашуларга тиклем. Сау булыгыз.